Сәлем, дуслар! Хәзер мен сезгә бер табышмак әйтәм. Җәен сырык өчен ак аңа шулай яхшырак. Әйе, без бүген куяннар белән танышырбыз. Куяннар иң йомшак хайваннар. Аның колагы 12 сантиметр озынлыкта үсә. Ләкин озын колаклы дустыбызны 80 сантиметрга кадәр җиткән. Хәзерге көндә куяннарның 83 төры бар. Алар бөтен дөнья булып таралган, бигрәк тә Төньяк Америкада күп. Куян кишер генә түгел, әкәбестә дә ярата. Һәм төрле үсемлекләр һәм ярмалар белән туклана. Дөньядагы иң биек сикергән куян 3 метр сикергән. Менә нинди матур ул безнең. Син шундый йомшак. Кылыкларың озын түгел бит синең. Ничә сантиметр икән? Курыкма, мин сине рәнҗетмим. Алар яклаганда хырлый. Әле-бәле үтә, куян йокыга китә. Син кырлыйсыңмы әле? Туган булсалар да, кыр куяны белән йорт куяны аерылалар. Бары кыр куяны гына кышын һәм җәен төсен алыштыра. Кыр куяны күпкә җитез һәм куркаграк. Аны бер ничек тә кулга ияләштереп булмый. Йорт куяны бик тиз итеп чокыр казый һәм шунда кереп кача. Хәзер без аларны ашатабыз. Кәбестәне кайсыгыз ашый? Нәрсә тәмле булдымы? Мин алма ашап карадым. Куян башын бормыйча артта нәрсә барлыгын күрә ала. Күрә ахрысы чынлап та. Менә шундый йомшак дусларыбыз безнең дөньябызда яши. Киләсе чыгарылышка кадәр хуш-хуш.